Дини әдәбиятта гаилә мөнәсәбәтләренең тәртипләре аңлатылса да, төрле нечкәлекләрне тулайым аңлау җитеп бетми. Гаилә көнкүрешендәге мисалларга бай булган Гаилә мәчете имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин гаилә дәресләре дип исемләнгән яңа китабын тәкъдим итте. Теманы Ләлә Зайнуллина дәвам итә. Әлеге басма Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте белән берлектә Хозур нәшрият йортында 3000 тираж белән басылган. Нәшриятның баш мөхәррире Гөлназ Ситдикова китапның башта рус телендә басылуын Татарстан белән генә шикләнмичә Дагыстан, Чечня, Ирак көнчыгышка таралуда дип искәртте. Хәзерге заманда гаилә дәресләре дигән әйбер мәктәптә укытылмый. Аннан менә русча әйткәндә преемственность поколения дигән әйбер югалып бара безнең. Чөнки гаиләләр олы буыннан аерым яшәргә тырыша, һәркем аерым яши һәм без аның чын гаилә үрнәген инде булырга тиешлеген күреп бетерә алмыйбыз. Шунлыктан менә шушы китапларга безнең спрос бар. Гаилә мәчетендә гаилә дәресләре күптәннән алып барыла. Әлеге басма шул дәресләргә нигезләнеп төзелгән. Алланың рәхмәте белән без китапта бәрүдән башлап ләхеткә хәтле бит безнең Расулыбыз әйтә гыйлем алу, шуңа күрә без бала тәрбия һәм олы яшьтә никахлы булу, гаиләне саклау, картайгач нишләргә менә бөтен циклларын без аны искә алырга тырыштык һәм Аллаһ Тәала иншаллах һәрбер кешегә файда китерә торган китаплардан булсын иде ул. Яңа гына табадан төшкән гаилә дәресләре басмасы никахның җимерелүенә иртә торган хаталарны, хукук бозуларны урап узуда ярдәм итәр. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүтдинов, Татарстан яңалыклары.